Дуслар, сәлем. Минем исемем Нурбек Батулла. Һәм шушы күркәм китапханә бинасында минем сезгә шушы кызыклы бер китап турында бер-ике сүз сөйлисем килә. Бу Мәхмүд Галәүнең «Булганчык еллар һәм мөхаҗирләр» романы турында сүз бара. Аларның язылу тарихы да бик кызыклы. Без аларны бүген татарча укып белсәк тә, аның оригиналы 37нче елларны авторны һәлак иткәннән соң юкка чыга. Шуңа күрә бүген укыган нөсхә ул русчадан татарчага тәрҗемә. Бу романны укыганда мине кызыксындырган әйбер нәрсә иде. Biz инде еш кына уйлыйбыз, имештер 19нчы гасырда элек безнең бабаларыбыз ничектер иманлырак, намуслырак яшәгәндер дип уйлыйбыз. Ләкин бу алай ук түгел икән. Ул вакытта да алдалау, йолдалаулар, хыянәтләр бик күп булган. Шулай ук байлар белән ярлылар арасында аерылу да нык сизелгән. Һәм мине кызыксындырган әйбер ул бик сәер бер тәхлил йоласы. Һәм әлбәттә менә авыл ярминкәсендә ниләр сатып алырга мөмкин икәнен сез китаптан укыгач белерсез. Тагы өстәп шуны әйтәсем килә, көз көне Камал театры сәхнәсендә Фәрит Бикчәнтәев куелышында шушы роман буенча сез спектакль күрә алачаксыз. Шуңа күрә ашыгып укыгыз һәм ашыкмыйча театрга килегез.